Хайырлы иртә. Эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова. Бүгенге чыгарылышта. Башкалабызда юллар яхшыра. Зур Казан бөҗрасының яңа участогын август азагында файдалануга тапшырырга җыйналар. Безнең Ишегалды республика программасын гамәлгә ашыру дәвам итә, җәмәгать киңлекләрен һәм ишегалларын сайлап алу өчен тавыш бирү бара. Бүген бөтен дөнья сәламәтлек көне. Пандемия чорында кешеләрнең саулыгын, иминлеген саклау өчен табиблар нәрсә киңәш итә? Татарстанда Имин шәһәр проекты ярдәмендә 1800 җинаять ачылган. Республика шәһәрләрендә һәм районнарында видео күзәтү камералары урнаштыру белән шундый күрсәткечләргә ирешеп булды. Бу хакта Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Куркынычсызлык һәм координацион советларының уртак утырышында хәбәр итте. Проект мәгълүматларны оператив алу нәтиҗәсендә җинаятьчелекне, юл транспорт һәлакәтләренең санын киметергә ярдәм итә. Киләчәктә дә аппарат һәм программа чаралары комплексын яңартырга кирәк. Татарстанлыларның иминлеге дәүләт идарәсе органнарының мөһим бурычы дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов. Башкалабыздагы Зур Казан бөҗрасының яңа участогын август азагында файдалануга тапшырырга җыйналар. Иркен яңа магистраль яңа микрорайоннарына үзара тоташтыра. Магистраль һәм Девятаев урамнарына кадәр участокның озынлыгы 2 чакрым чамасы. Аннан шәһәр үзәгенә кермичә теләсә кайсы урынга барып була. Трасса кайсы яклары белән уңайлы, бу хакта киләсе репортажда. Әлегә юлчыларга бик җайсыз, тик бу вакытлыча. Зур Казан бөҗрасында эш бер генә минутка да тукталмый. Бу участок аның мөһим этапларының берсе. Мехчылар урамы участогында яңа трасса төзиләр, башта коммуникацияләр салына, юлга грунт салуга да керешкәннәр. Ул 4 полосалы була, автомобильләр юлына түгел, ә шәһәрнең барлык районнарын таштыру өчен зур перспектива ача. Мы получим транспортный коридор, который позволит от проспекта Победы за считанные минуты доезжать до центра, до речного порта. Без яңа транспорт коридорын ясыйбыз. Ул Җиңү проспектыннан Елга портына кадәр санаулы минут эчендә барып җитәргә мөмкинлек бирә. Трасса салынып беткәч, барысы да тәртипкә килер. Иделгә чыгу юлда ачылыр. Участок төзелешендә эш темпы югары. Шуңа күрә яңа трассада хәрәкәтне тантаналы рәвештә 30 августта башлап җибәрергә җыеналар. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Безнең Ишегалды республика программасын гамәлгә ашыру дәвам итә. Төзүчеләр территорияләрне сөкләндерергә әзер. Быел кайбер ишегалларын чиратсыз тәртипкә китерү мөмкинлеге барлыкка килде. Җәмәгать киңлекләрен сайлап алу өчен тавыш бирергә мөмкин. Анда 204 объект кертелгән. Шулай ук 200 ишегалды сайлап алына. Тавыш бирү 30 майга кадәр дәвам итә. Эшләр кайчан, нинди тәртиптә башлана, бу хакта киләсе язмада. Казандагы гадәти ишегалды. Иске таганнар, ярым җимерек комлык, подъездында машиналар. Республика буенча мондый ишегаллары меңнәрчә. Алар төзекләндерүгә чиратта куелган. Халыкка төзелеш техникасы килү процессын тизләтергә тәкъдим итәләр. 15 апрельдән территорияләрне төзекләндерү өчен тавыш бирү башлана. Для нас это такой хороший сигнал. Без моны бик яхшы практика дип саныйбыз. Анда яшәүчеләр катнаша. Күп очракларда алар үз проектларын тормышка ашыра, үзләрен борчыган проблемаларны күрсәтә. Без моңа кадәр дә халык белән бергә эшләдек. Үз ишегалдыңны сквернада сайларга була. На 2022 год запланировано обустройство 2022 елда 1200 ишегалды территориясен төзекләндерү планлаштырылган. Финанслау күләме 9 миллиард сум. Кыенлыклар булса да, бу программаны финанслауны кыскарту турында сүз бармый. Федераль проект күрсәткечләрен үтәү, уңайлы шәһәр тирәге проектлары формалаштыру безнең ишегалды программасы 2022 елда тулысынча үтәлә. Санкцияләр республика программаларын тормышка ашыруга берничек йогынты ясамый. Чит ил материаллары кулланыла торган проектлар буенча Россия базарында альтернатив вариантлар эзлиләр. Ә безнең ишегалды программасында инде 2 ел үзебезнең товар җибәрүчеләр катнаша. Все, что касается заводского, детского и спортивного оборудования. Булар балалар спорт һәм урам җиһазларына кагыла. Урындык, эскәмия, урыннарда шулар арасына керә. Менә бу барлык җиһазларда Татарстан предприятиеләре хисабына формалаша.
Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Кадрлар резервы. Татарстан Республикасы командасы Яшлар проектының бірінші этабы башланды. Яш лидерлар Башкаланың Урам паркына жиылды. Быйыл сайлап алу үшін Татарстанның барлык шәһәрләре һәм районнарыннан рекордлы санда катнашучылардан гариза кергән. Уртача яшьләре 22дән артык. Проектның соңгы этабында 120 кеше катнаша. Алар лидерлык сыйфатларына һәм идарә итү күнекмәләренә дәүләт яшьләр сәясәтен, командаларда стандарт булмаган фикерләүне өйрәнә. Конкурсантлар арасында булачак түрәләр, депутатлар бар. Яшь резервчылар белән Республика үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев очрашты. Ул заманча лидерның нинди күнекмәләргә ия булырга тиешлеге турында сөйләде. Казанда Бөтендөнья җәйге универсиадасын уздыру тарихы белән уртаклашты, профессиональ команданың ничек эшләвенә игътибар итте. Украинадан Татарстанга эвакуацияләнгән кешеләр өчен Васильева шифаханәсендә ярминкәләр вакансиясе узды. Сәламәтләндерү үзәге базасында вакытлыча урнашу пункты ачылды. Эш бирүчеләр арасында районның зур предприятиеләре. Мариупольдан килүчеләргә кайда нинди эш урыннарын тәкъдим иттеләр, хәбәрчебез белеште. Схватила ее вот так. Да. Давайте ловаться. Ул әйберләр җыюдан битәр, үзенең йөрәгенә иң якын җан иясен 12 яшьлек этен коткарган. Илина Захаровна ире һәм эте белән Мариупольдан Татарстанга эвакуацияләнгән. Голодные такие были, сидели, водички не было. Ачтырдык, хәтта суда булмады. 2 атна чамасы подвалда утырдык. Ирем салкын тидерде, куллары каралып чыкты. Подвалдан чыккач су табып эчтек. Хәзер ирен Яшелүзән табиблары хастаханәдә дәвалый. Илина Нараевская акрынлап элекке хәленә килә. Һөнәре буенча хисапчы, әмма теләсә кайсы эшкә барырга әзер. Ярминкәләр вакансиясына килгән. Это 9 предприятия города Зеленодольска. Төрле эш урыннары тәкъдим ителде. Яшелүзәндәге 9, Казандагы 1 предприятиегә. Эш урыннарыннан тыш торакта тәкъдим ителде. Вакансиялар төрле, сатучы консультанттан алып, слесарь, икмәк, күмәч пешерүчегә кадәр бар. Иң күп вакансияларны суыту җиһазлары җитештерү заводы тәкъдим итте. Тормоз системасы өчен детальләр әзерләү предприятиесе, контролерлар, слесарь, йөк төяүчеләр эзли. Я вообще сам по профессии газорезчик. Мин үзем һөнәрем буенча газ белән кисүче. Укып башка һөнәр аларга мөмкин булуын аңлыйм. Укырга, эшне башлап җибәрергә ярдәм итәләр. Уртача алганда вакансиялар буенча хезмәт хакы 25 мең сумнан башлана. Квалификация югарырак булган сайын түләү күбрәк. Специалисты высокого класса. Контролерларга 20, сессорларга 25 меңнән башлап, югары разрядлы белгечләргә 80-90 мең сум түләнә. Үз эшләрен ачарга теләүчеләр дә бар. Валентина Мариупольда маникюр студиясын ачарга теләгән. Планнарын Татарстанда гамәлгә ашырырга җыена. Оборудование есть, все осталось в Мариуполе. Җиһазлары Мариупольда калды. Барысы да эш кабинеты өчен сатып алынган, әмма шулай килеп чыкты инде. Бәлки бәхетемә яңа юл ачылыр. Хәзер Васильевада Донбасстан 100 кеше яши. Һәр гаиләгә уңайлы номерлар бирелгән. Аерым санузел, телевизор, суыткыч белән. Волонтерлар әйберләр белән дә ярдәм итә. Яш гвардия активистлары Лаеш районында урнашкан Санта шифаханәсендә булдылар. Эвакуацияланган гражданнарга кием салым беренче чираттагы кирәк яракларны тапшырды. Әнәниләргә балалар бүлмәләре оештырырга ниятлиләр. Алия Галиуллина, Фируза Насырова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Яшелүзән һәм Лаеш районнары. Бер-берсенә һәм яшәү урыннарына тугры калганнар. Татарстанга аккышлар кайтты. Аларны Әгерҗе районының кичке таң тыюлыгы территориясендә күргәннәр. Аккышлар сай ачык сулыкны ярата. Бу урынны да үз иткәннәр. Хәзер әлеге кышларны Татарстанның барлык районнарында да күзәтергә мөмкин. Шул ук вакытта аккышлар республиканың кызыл китабына кертелгән. Казанда электромобильләр өчен яңа заправка станцияләре ачыла. Ел сайын мондый автомобильләр саны арта. Техниканы кыру җайламаларын Татарстанда җитештерәләр. Көнбатыш санкцияләре аларга бернинди йогынты ясамаган, киресенчә нәтиҗәлерәк эшләү өчен мөмкинлекләр ачылган. Менә шундый махсус кырылма җайланмаларын Яшелүзәндә җитештерәләр, ә Казанда кырылма станциялары эшли. Аларда 30-40 минут эчендә электромобильләрне энергия белән тәэмин итәләр. Бу станция әле яңарак кына эшли башлаган. Есть зарядные коннекторы для... Бездә озак һәм тиз кырылма станцияләре, шулай ук катнаш станцияләр бар. Төрле конфигурацияләр белән эшлиләр. Россиядә әлегә коннекторлар таралмаган. Кытай автомобиль сәнәгате эшендә эшләргә җыенабыз.
Әлеге электр құрылмасында ең кыйммәтле элемент аның идарә итү үзәге. Программа завод белгечләре тарафынан тәэмин ителгән. Ул электр құрылмасында дистанцион рәвештә тәүлек әйләнәсенә хезмәт күрсәтергә мөмкинлек бирә. Ә менә комплектның кайбер өлешләрен чит илләрдән кайтаралар. Происходит замена европейских комплектующих. Без тулысынча үзебезнең җитештерүчеләр белән эшләргә тырышабыз. Кытай аналогларына Европаның комплектлау өлешләрен алыштыру бара. Сыйфаты буенча калышмый. Хәзер Татарстанда 100-гә якын электр корылмасы станциясе эшли, шәхси станцияларда очрый. Бу якынча 150 мең сумга төшә. Алар һәркем йөри ала торган парковкаларда, сәүдә үзәкләре, автозаправка станциялары янында, торак комплексларда урнашкан. Зур трассаларда ашыгыч корылма станциялары бар. Государство активно поддерживает развитие. Дәүләт электр корылмалары станцияләре инфраструктурасын үстерүгә актив ярдәм итә. 2030 елга кадәр Россия буенча якынча 72 мең корылма станциясен урнаштыру планлаштырыла. Аларның 28 меңе ашыгыч булачак. Ихтыяҗ арта. Узган ел завод 30 корылма станциясе куйса, быел 50 станция эшли башлаган. Аларны Россиянең төрле төбәкләренә алып киләләр. Торак комплекслары, парковкаларында урнаштыру чаралары күрелә. Экспертлар фикеренчә, илебездә электромобильләрнең популярлыгы якындагы берничә елда күп тапкырга арта. Алия Галиуллина, Эльвира Файзуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Тапшыруыбызны китап сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Ләлә Зәйнуллинага бирәм. Исәнмесез, интернет заманында хатлар язышу сирәк күренеш. Әлеге бушлыкны байытып, халык шагыйре Рауль Файзуллин Татарстанның халык рәссаме Әхсән Фәтхетдиновка багышланган Әхсән хатлары китабын эпистоляр жанрда бастырып чыгарды. Татмедианың конференциялар залында үзенчәлекле басманы тәкъдим итү чарасы узды. Әдәби кичәгә республика матбугаты вәкилләре, Әхсән Фәтхетдиновның чырдашлары, сәнгать белгечләре, рәссамнар, язучылар, якташлар җыелды. Бу китапны чыгарып, мин Әхсән абый алдында бер эшемне үтәдем дип уйлыйм. Минем байтак вакытымны алды ул һәм мин байтак китаплар чыгардым, ләкин бу минем көч түгеп һәм дә яратып, ләззәт китергән, шатлык китергән. Менә байтак көннәр буе мин дәресне ятып актарып карыйм. Мин туйып та беткән шикелле булам, ләкин барбер туйдырмый. Китапта Татарстанның халык рәссаме Әхсән Фәтхетдиновның Рауль Файзуллинга язган хатлары тупланган. Рәссамның 25 ел дәвамында күңелен бушатып, кагазгә төшергән монологлары. Барысы 40-тан артык хат. Язмаларда үткән гасырның рухи яшәеше, әдәбият сәнгать дөньясы, шәхесләр турында бәян ителә. Хатлардан хатларга күчә барган сайын рәссамның оста каләм иясе, философ, публицист икәнлегенә инана барасың. Ул миңа гомер буе хатлар язып килде. Ул хатлар язу дигән сүз гадәти мәгънәдә түгел. Ул күңелен түгү. Вафатында да инде 10 ел чамасы вакыт узды. Ләкин ул шушы үз гомерендә бик күп татар халкы өчен аның сәнгатен күтәрү буенча бик зур хезмәт калдырган кеше. Китапны чыгаруда катнашкан Зиннур Мансуров фикеренчә, басманың үзенчәлеге 2 зур талантның очрашуы. Безнең халык ул һәрбер туган китапка сөенә торган халык. Әхсән хатлары уникаль китап. Әле кул язма хәлендә үк мин бу хезмәт белән инде күптәннән таныш. Бу китапта татар халкының 2 зур таланты. Татарстан китап нәшрияты директоры Илдар Сәгъдәтшин 1000 дәнә белән басылган китапның зур өлеше республика китапханәләренә таратыласын әйтте. Әлеге китап мәктәп укучылары өчен дә зур ярдәмлек. Бүгенге кичә әлбәттә ул бик матур. Халык шагыйре, Татарстанның халык шагыйре Әхсән Фәтхетдиновның иҗатына багышланган, аның хатлары буенча эшләнгән шушы китап. Ул безнең мәктәпләребездә, безнең балаларыбызның өстәл китабына әверелергә тиеш. Бөтен дөнья татар конгрессы киңәшчесе Ринат Закиров Әхсән Фәтхетдиновның эшләре күп илдә югары бәя алганын искәртте. Әмма кеше өчен туган ягы, якташларының сине зурлавы, бәяләве иң кадерлесе. Бүгенге очрашу үзенә бер башка төрле формат, үзенә бер ниндидер җылы. Моның инде сәбәпчесе әлбәттә безнең якташыбыз, хөрмәтле якташыбыз
досторыбыз Татарстанның халық шагыйре Рауль Файзуллин. Мин якташлар җәмгыяте рәисе буларак бик куанып, шатланып утырам. Монда бик күп хезмәт салынган, монда күпме йокысыз төннәр булгандыр, күпме бу бик нечкә һәм бик зур хезмәт. Презентацияға келген тамашашылар хызурына Татмедиа файысында Әхсән Фәтхетдиновның сәнгать әсәрләреннән торган күргәзмә тәкъдим ителде. Рәссам остаханәсендә шүрәлеләр, урман һәм абзар ияләрен ясаган. Алар белән сөйләшкән, җырлап та куя торган булган. Аның күңеле шул кадәр бай була, кемгәдер түгеләсе килгән күрәсең. Татарстан рәссамнар берлеге рәисе Медәрис Минхаҗев Түбән Камада Әхсән Фәтхетдинов белән бергә 30 ел иҗат итә. Мин кайчакны башлайдым, Әхсән абый, нигә менә шу хәтле кайга батырасың безнең халкым? Нигә алар чырайлары аларның шундый моңсусың дип сораган сорауга ватайды. Әле энем син белеп бирмәсен халкымның тирән йөрәк яраларын. Аның менә шушы ариф балары үзгәрүен, безнең элеккеге муллаларыбызның, шагыйрьләребезнең төрмәләрдә менә бу 30 елларда әрәм булуларын, ул барсын йөрәге әрнеп сөйлидер. Остаханәсе аның менә теге пөхтәлек алым гел менә эш төрендә йомышкалар белән тулган, агачтан кисә бит инде. Башлаган эскизлар белән, этюдлар белән гел тулы. Бер кашанда аның бүлмәсендә теге северып куйган хисталып юк, менә гел эшкә шуңган, эшкә баткан кеше. Әлеге кичә балык бистәсе һәм Ширмешән якташлыгы вәкилләрен берләштергән матур очрашуга әйләнде. Үзенең һөнәренең табынучысы һәм үзенең дәвамчысы бүген менә иң зур рәхмәтемне Равил абыйга әйтәсем килә, Файзуллинга. Әгәр дә без бүген шушындый рәссамнарны турында язып чыкмасак, алар турында ниндидер истәлекләр калдырмасак, без югалабыз. Рәссам һәм шагыйрь арасындагы иҗади дуслык очраштырган кичә яңа буын өчен матур үрнәк. Рухи байлык дәрәҗәсендәге эпистоляр жанрга караган әлеге басма укучылар күңелендә үз урынын алыр дип бүгенгә саубуллашам. Ашык якты буяулар дөньясында Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Мәгариф һәм фән министрлыгы, Бердәм Россия партиясе, ЮХИДИ идарәсе, шулай ук юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе балалар рәсем ясый дигән уртак проектны дәвам итә. Быел конкурста катнашучыларга берничә тема тәкъдим ителде. Мин үз ватаным патриоты, куркынычсыз юллар, Татарстанда цифрлаштыру һәм Россия халыкларының мәдәни мирасы елы. Һәр 4 тема Баулының яшь рәссамнары сүрәтләрендә чагылыш тапкан. Рәсемнәрдә бөек ватан сугышы ветераннары, юлларда үзеңне тоту кагыйдәләре, төрле халыкларның милли бәйрәмнәре. Все страны и все народы России не ссорились, и чтобы, то есть, у них были хорошие отношения между собой. Я выбрал именно Масленицу, потому что это российский праздник. На этом рисунке изображено то, как провожают Масленицу. Обычно пекут блины, всякие разные вкусности, сжигают чучело. Һәр дәрестә төсләр, инструментлар сайларга гына өйрәтмиләр. Чын рәссамнар кебек фикер йөртергә, үз эшеңне образлы итеп тәкъдим итү дә мөһим. Нужно придумать, как ты будешь рисовать, все это у себя в голове распределить. Укытучы һәр балага киңәшләр бирә, яшь рәссамга нинди төсләр сайларга, теманы ничек итеп ачарга, барысы да кызыклы. Мондай рәсем конкурслары балалар өчен бик кирәкле, әлбәттә. Алар рәсем ясаганда үзләренең һәрберсе яхшы якларын, нәрсә итәсе килгәннәрен буяулар ярдәмендә үзләренең рәсемнәрендә чагылдыралар. Каникуллардан соң Баулы балалар сәнгать мәктәбе укучылары сафына районның башка мәктәпләреннән яшь рәссамнар кушылды. Алар барысы да балалар рәсем ясый 16-нчы республика конкурсы финалына чыгарга дәгъва кыла. Оештыручылар конкурска нәтиҗәләр ясап, җиңүчеләрне 11 июньдә Россия көне алдыннан бүләкләргә исәп тота. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Баулы. Балалар мәнфәгатьләре хакына. Татарстанда 1 майдан 8 яшьтән алып 17 яшькә кадәр балалары булган гаиләләргә яңа пособиеләр түләүгә гаризалар кабул ителә башлый. Әлеге пособиеләр төбәктә җан башына яшәү минимумыннан кимрәк булган аз киремле гаиләләргә исәпләнгән. Пособие суммасы киремгә бәйле, ул бер балага яшәү минимумының 50, 75 яки 100% булырга мөмкин. База күләме 50%, ягъни 6150 сум. Пособие
Пособие 1 апрельдан бирелә. Гаризаны 1 майдан соң тапшыргач, гаиләләр 1 юлы 2 айлык пособиене ала. Казанда шәһәр күләм татар кышчыгы татар малайы 2022 бәйгесенең турлары уза. Кызлар аш-су йортында чәкчәк пешерү һәм сөлге чигү серләренә төшенсә, малайлар өчен 80-нче Каюм Насыры исемендәге мәктәптә көрәш ярышы узды. 6-7 яшьлек сабыйлар келәмдә матур көрәш алымнарын күрсәтте. Соңра кызыклы эстафета узды. Татар кышчыгы татар малайы шәһәр күләм бәйгесенең финалы 25 апрель Кариев театрында узар дип көтелә. Малайлар нык булырга тиеш, шыдан булырга тиеш, батыр булырга тиеш. Без шул рухта аларны тәрбияләргә омтылабыз. Бу бәйгенең дә менә шушы мәктәптә үткәрелүе һәм инде монда инде республика турнирлары үткән бу мәктәптә, шуңа күрә шушы мәктәпне без сайлап алдык. Һәрбер әти-әнигә әйтәсем килә, малайлар көчле рухлы булып тәрбияләнергә тиеш. Һәм без шул бурычны үзебезнең алга куярга да ата-аналар біз бурычлыбыз дип әйтәсем килә. Бүген бөтен дөнья сәламәтлек көне. Пандемия чорында кешеләрнең саулыгын, иминлеген саклау, профилактик чараларны үз вакытында үткәрү аеруча мөһим. Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфиры сәламәтлек саклауның актуаль проблемаларына багышланды. Узган ел сыйфат күрсәткечләре рейтингы буенча Республика клиник хастаханәсе Россиядә иң алдынгы буларак билгеләп үтелгән иде. Хастаханәнең баш табибы, медицина фәннәре кандидаты Рафаэль Шавалиев коллектив эшчәнлеге ковидтан дәвалау, уникаль операцияләр ясау тәҗрибәсе белән таныштырды. Диспансерлаштыру, авырулардан саклану буенча профилактик чараларның сәламәт яшәү рәвешен алып бару, спорт белән шөгыльләнүнең әһәмиятенә тукталды. Авыруларны дәвалау буенча тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Рафаэль Фернаялович, хәерле иртә. Сөйләшүне ил күләмендә танылган үзегезнең коллектив белән танышудан башлыйк әле. Республика клиник хастаханәсе бик көчле, бик белемле коллектив белән горурлана. Бездә эшли 3600 хезмәткәр, 900 табиблар. Алар арасында бик күп дәрәҗәле безнең һәрбер юнәлеш буенча үзебезнең профессор табиблар бар, доцентлар бар. Инде без бүгенге көндә килгәндә, без инде барлык юнәлеш буенча да үзебезнең эшебезне алып барабыз. Пандемия эшегезгә нинди үзгәрешләр кертте? Безнең зур корпус авыруларны бөтен республикадан кабул итте. Аларга без барлык кирәкле хезмәт күрсәттек. Алар арасында бар иде операция эшләргә кирәк, травма белән килгән. Аларга аннары инде авырлы хатын-кызларга без ярдәмне барсында без күрсәттек. Мин инде рәхмәтле үземнең коллективка, һәрбер хезмәткәргә рәхмәтле. Аларны чынлап та бик күп яктан дәүләт бәя бирде. Без инде үзебез барлык кирәкле үзебезнең ресурсларны оешканга министрлык, сәламәт саклау министрлыгына рәхмәтле булабыз. Шулай булып бергәләшеп эшлибез, яшибез. Сездә уникаль операцияләр ясау тәҗрибәсе дә зур бит әле. Төрле мультидисциплинарный команда кирәк аның өчен. Менә шушы рәвешләр бездә оештырылган. Чынлап та без инде уникаль операцияларны күп эшлибез. Алар бөтен кирәкле рәвештә оешкан условиялар белән башка коллегалар, башка хастаханадагы коллегалар белән берлектә эшләнелә. Без көн саен ниндидер яңа технология кертергә тырышабыз. Сәламәтлек саклау системасы аңа күп игътибар бирә. Техника, медицина җиһазларын яңартуда эш ничек бара? Бу юнәлештә Сәламәтлек саклау министрлыгы Марат Садыков җитәкчелегендә эш алып барыла. Барлык кирәкле җиһазлар, алар район үзәк хастаханәләренә дә китерелә. Инде вакытында диагноз куелса, беренче этапта кирәкле ресурслар булса, аннары инде без үзебезгә алабыз, кирәкле югары технологик операцияларны үткәрәбез. Безнең условиялар бар аның өчен, барсы да эшләнелә. Изге ураза бара, ураза тоту сәламәтлеккә ничек йогынты ясый?
күп кешегә уңай йогынты ясый. Ул психологик йогынты ясый, аннары инде кеше барыбер үзенә игътибар итә, үзенең сәламәтлегенә игътибар итә. Азык ограничениесе булса да, су буенча, су тыелу буенча аны карарга кирәк, сусыз яшәргә ярамый. Шуңа да инде без һәрбер кешегә киңәш итәбез, үзенең табибы белән киңәшләшеп, дөрес итеп чамалап, бу Рамазанны үткәрергә тиеш. Сәламәтлек көнендә нинди теләкләр әйтер идегез? Менә без анализ эшлибез, Сәламәтлек саклау министрлыгы белән берлектә, күрәбез авырулар саны авылда яшәгән кешеләр арасында азрак, но инде үлүчеләр саны күбрәк. Нәрсә дигән сүз? Авылда яшәүче ул эштән гыйбарәт булгач, табибка бик сирәк бара, профилактик ысулларны сирәк кулланыла. Без инде мобильный поликлиникалар эшли, безнең 4 шундый мобильный поликлиника бөтен республикада эшли. Инде безгә кирәкле мәсьәлә авылда яшәүче һәрбер кешегә без кирәкле профилактик чараларны күрергә тиешбез, алар сәламәтлеген сакларга тиеш. Һәрбер кеше үзенең сәламәтлеген үзе карый, ул иң кыйммәтлек, иң кирәкле һәрбер кешегә сәламәт булырга тырышыгыз, сәламәтлек саклау системасы сезнең янда һәр вакыт була. Инде гаиләдә олы кешеләр ул ярдәм сорый балалардан, балалар көн сайын әти-әниләрнең хәлләрен белеп, аларга кирәкле рәвештә ярдәм итеп, профилактик чараларны күрешергә, бергәләшеп карарга кирәк. Сез Республика клиник хастаханәсе баш табибы Рафаэль Шәвәлиев белән әңгәмә карадыгыз.